Мында үсемлекләрнең 1200 төрле таксоны тупланган. Россиянең төрле төбәкләрендә, башка континентларда, эссе һәм дымлы тропикларда очрый торган үсемлекләр дә бар монда. Быел ул үзенең 215 елын билгеләп үтәчәк. Без бүген Россиядәге иң зур тарихка ия булган бакчаларның берсе Казан Федераль университетының ботаника бакчасында. Ботаника бакчасының тарихы 1806 елда Казан император университеты ишек алдында башланып китә. Аның беренче директоры итеп Карл Фукс билгеләнә. Бакча көннән-көн үсә, анда инде үсемлекләр сыймый башлый һәм 20нче елларда ул яңа урынга, урта кабанга күчерелә. Тора-бара ул Европадагы иң зур бакчаларның берсенә әверелә. 1836 елда аның базасында оранжерея да ачыла. Оранжереяның беренче экзотик үсемлекләре итеп Трахикарпус исемле пальмалар утырталар. Исемен мәңгеләштерү өчен ботаника бакчасының хәзерге территориясендә бу пальмага хәтта һәйкәл дә куелган. Сүз уңаеннан бу беренче экзотик үсемлек әле һаман да бакчада үсеп утыра. Гражданнар сугышы кебек авыр елларны кичергәннән соң 1924 елда ботаника бакчасы шәһәрнең башкарма комитеты канаты астына күчә һәм зооботаника бакчасы статусын ала. Бакчага читлектәге хайваннарны да урнаштыралар. Шулай итеп, университет бердән-бер ботаника бакчасыннан мәхрүм кала дип сөйли бакчаның бүлек җитәкчесе Сергей Максимов. 1984 елда ботаника бакчасын университетның бер бүлеге итеп торгызырга карар кылалар. Казанның Совет районында сайлап алынган зур мәйданда торгызу эшләре башланып китә. Әмма бакча бары катлаулы үзгәртеп кору чорларыннан соң, бары 2005 еллардан соң гына яхшылап яңартыла башлый. Шулай итеп, кагазьдә ботаника бакчасы иң борынгылардан саналса да, чынлыкта исә ул тирә-юньдәге иң яшь бакчаларның берсе булып тора. Мин Салахов Нияз Вагыз улы 2013 елдан башлап шушы ботаника бакчасының җитәкчесе булып саналам. Без килгәндә монда ботаника бакчасы әйтик бик авыр хәлдә. Аның сорау тора, киләчәктә ул яшәячәкме, яисә юкмы? Димәк, бу урыннан я күчергә кирәк, я ниндидер уйларга. 2013 елда институт фундаменталь медицина һәм биология институты җитәкчеләре белән бергә план развитиясын төзеп шушы бакчаның без инде ректоратта ул сорауны күтәреп проектны исбатладык. Шунда төгәл вакытын әйтеп, киләсе бер 10 еллык эчендә без эшли ала торган эш булачакмы, юкмы дип ректор әйдәгез ботаника бакчасын күтәрик, эшләп карыйк, мин сезгә булышам, ярдәм итәм диде. Шуннан башлап шушы 8 ел дәвер эчендә безнең ботаника бакчасының җире шушы 4 гектар зурлыкта теркәлеп законодательный уровеньдә билгеләнеп куелды. Ул вакыт эчендә кыйма тотылды, ут кертелде, су кертелде, теплицалар, хуҗалыкта ремонтлар эшләнделәр. Менә күрсәгез, әле һаман ремонт бара. Без инде ел сайын ниндидер бүлек белән, этап белән төп максатыбыз безнең быелгы 215 еллык юбилейыбызга өлгерергә, нәрсә дә булса эшләргә. Ни өчен дигәндә, зур ботаниклар күләмендә, дөнья күләмендәге мероприятие көтелә бездә. Ботаник бакчаларының развитие буенча әңгәмә, научный фәнни практик семинар үтәргә тиеш. Июль башында алар бөтенесе килеп, шушы 3 көн эчендә Казан Федераль университеты бакчасының коллекциясы белән танышачаклар. Монда барган эшләрне төп әйтик юнәлешләрне тикшереп, өйрәнеп, алар белән опыт алышынып, шушындый нигә юнәлештә теркәлгән мероприятие көтелә. Ботаника бакчасында кычытканнан алып бананнарга кадәр 1200 төр ачык һәм ябык грунт үсемлекләрен очратырга мөмкин. Бакчаның 2 гектар җирен дендрарий алып тора. Анда Төньяк Америка, Азия, Европа, Япония, Кытай кебек географик зоналар урын алган. Субтропик һәм тропикларга хас үсемлекләр тупланган оранжереялар да бар. Дендрарийдагы сумах исемле үсемлек ботаника бакчасының йөзек кашы булып тора. Урта Азия илләрендә сумахның җимешләреннән ачкылтым тәмләткеч ясыйлар. Шуңа бу агачны шулай ук серкә агачы дип тә йөртәләр. Биредә сумахның 2 төрле формасы бар. Бер агач әлегә бик яшь, икенчесендә инде сумахларга хас үзенчәлекле кызгылт конуска җыелган чәчәкләрне күрергә мөмкин.
Нәкъ менә әлеге чәчәкләр аркасында бу агачны болан мөгезле сумык дип тә йөртәләр. Бакчаның террасаларында опунция исемле кактуслар да кышлый. Алар әлегә бик яшь, 3-4 елдан әлеге үсемлекләр дә чәчәккә күмеләчәк. Бакчадагы ачык грунтта кышламаучы үсемлекләрнең бер мисалы кәрлә анар, ягъни кәрлә гранат агачы. Ул гади гранаттан бары шактый кечкенә булуы белән генә аерылып тора. Җәй айларында 42 градуслы җылылык хөкем сөргән оранжереяда изге фикуслар да үзләрен өйдәге кебек хис итәләр. Бу агачны буддистлар аеруча хөрмәт итә. Булачак Будда нәкъ менә әлеге агач янында ял итеп, бөек дәрәҗәгә ирешкән дип уйлыйлар. Гомумән алганда тропик оранжереяда 420 төр үсемлек бар. Субтропик оранжереяда исә аларның саны 300-ны тәшкил итә. Biz бүгенге көндә әйтик укыту базасы буларак студентлар белән дә эшлибез. Шушы үзебезнең университетның студентлар үзләренең фәнни эшләрен монда башкаралар. Димәк, теплицада ел тәүлегендә үзлексез хәзер эшли алалар, үләннәр үстереп, аларның физиологик яктан тикшерү эшләрен алып баралар. Әйтик, барлык материалны өйрәнү, әйтик, фәнни эшләрен шушы база эчендә эшлиләр. Димәк, без 10 ел эчендә куелган максатны шушы 8 елга сыйдыра алдык. Димәк, әле безнең киләчәктәге үзгәрешләр һәм функциональ өлешне бакчаның көчәйтү планнары бар. Димәк, без 3 этаптан торган эшнең менә икенчесенең ахырына якынлашып киләбез. Өченчесе инде бу Урта Поволжье регионына зур фәнни үзәк булып калырга тиеш. Һәм без инде көтәбез монда, димәк, тагын үзгәрешләрне. Аның өчен инде бәлким бәхет булса 2220 еллыгына ансы турында да инде нәтиҗәләрне сөйләрлек булыр.